Бу гастрольләрдә кем үзен иң яхшы тота, аңа миннән премия. Күпме? 1000. Һәр кешенең үзенең капкыны бар, димме? Ул капкын эченә җимне куясың да тарттырып куясың. Кеше әкрен генә шул җименә таба бара. Әкрен генә җимне тоту белән капкын хай ябыла. Һәм списоктан чыгып та оча. Авыртамы, Гани Галич? Авырта гынамы соң? Бетерә. Бетерә инде. Тирән кебек ашыйсың да. Кем әйтсә, Бүген тагын да матуррак күренәсең. Ник кичә ямьсез идеммени? Исәнмесез. Карасаң, Галиев ничек тазарган. Эшләпәсе башына сыймый башлаган. Мин әйтәм, коллективта бердәнбер музыкант син инде. Һәм ул бер меңлек премияне син отырга тиеш бит. Иптәшләр, гафу итегез. Минем бер артистым качты, сакал ябыштырып. Никак таба алмыйм шуны. Күрмәдегезме? Кыйнамыйсыңмы? Юк, юк, әйдә. Тәртиплек бәйгесендә бердәнбер списоктан сызылмаган артист һәм мин бу 1000 тәңкәне аңа бирергә тиеш.